Быйылғы ел әдәбият сәнгать әһелләренең юбилейларына бик бай ел булды. Татарстан гимнын иҗат иткән күренекле композитор Рөстәм Яхинның тууына да 100 ел тулды. Халкыбызның мәшһүр шәхесенә багышлап Казан консерваториясендә бу таңнар иртәләр дип аталган музыкаль кичә үтте. Рөстәм Яхин моңнарын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да тыңлады. Рөстәм Яхинның һәр әсәрендә матур фактура, аккордлар, гармония тулып ята. Аны техник яктан өйрәнү авыр дип яза замандашлары истәлекләрендә. Шулай да студентлар, остазлары, профессор Клара Хайретдинова ярдәмендә әлеге үзенчәлекләрне тоя алган. Рөстәм Яхинның әсәре ул минемчә ул бер бәләкәй генә спектакль. Һәм бу әсәрләрне башкарып чыгарыр өчен безгә Клара Карамовна музыкаль яктан гына түгел, аны драматургия ягыннан да безгә ача һәм аңлатып бирә. 1950 еллардан алып 1952 елларга кадәр Рөстәм Яхин Казан консерваториясендә белем бирә. Иҗатында романтизмның жанр, стиль үзенчәлекләре татар милли моңы белән үрелә. Бу беренче ишетүдән үк танырлык итеп, онытылмаслык Яхин стилен барлыкка китерә дип искәртә музыка белгечләре. Яңадан тыңлап шушы әсәрләрне мин үземә яңадан ачыш ясадым. Буларны бит тыңлап туймаслык, җырлап туймаслык. Рөстәм абыйны үзен якыннан беләдерим. Иләрендә булганым бар. Аны белән радиода, фондта язылды. Бу таңнар иртәләр. Менә кичәнең башында шул сүзләр белән башлап җибәрдем. Аннан соң Диместінде аның белән язылган иде. Шул хәтле тыйнак, шул хәтле тәртипле. Менә күңелгә шундый мөлаим кеше иде ул. Музыкаль кичәдә Рөстәм Яхинның Муса Җәлил, Равил Файзуллин, Нияз Акмал һәм башка бик күп классик шагыйрьләр сүзләренә язылган җырлары яңгырады. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Хәзер Рөстәм хәзрәт Хәйруллин вәгазен тыңлыйк.